Xayrlı gün Tatarstan, xayrlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Bugün 31 may sişembe, yaz ayının soңгы көне. Мен Эльза Ахмеджанова барыгызга да күтәренке кәйеф, файдалы көн теләп калам. Бүген дөньяда ак чәчле булып туган күп кенә анекдотлар геройларының булган өчен ир-егетләрнең мәхәббәтләрен яулаучы блондинкаларның халыкара бәйрәмнәре. Россиядә беренче тапкыр блондинкалар бәйрәме 2006 елда уза. Алтын чәчләрнең хәтта үз премияләре дә бар. Бәллүр шпилька. Шын ак чәчле булып туу сирәгәйгәннән сирәгәя. Статистикага караганда якын арада блондинкалар бөтенләй юкка чыгачак ди. Соңгы 50 ел эчендә генә дә блондинкаларның саны җир шарында яшәүчеләр санына караганда 49%-тан 14%-ка гына калган. Иң күп ак чәчле кешеләр Финляндиядә туа һәм яши. Блондинкаларның халыкара бәйрәмнәре белән котлап, иң матур теләкләребезне җиткереп калабыз, әлбәттә. Бүгенге көн тарихаттагы нинди вакыйгалар белән кереп калган бу турыда алдагы минутта. 1857 елда Бөек Сибир тимер юлының төзелеше башланып китә. Юл Россиянең 14 өлкә, 2 автономия республикасы, 3 край аша уза. Шулай ук тимер юл трассасында 87 шәһәр урнашкан һәм ул 16 елганы кисеп чыга. Мәскәү Владивосток Сибир тимер юлының озынлыгы 9288 километр. Магистральны сафка бастыру Сибир, Ерак Көнчыгыш регионнарының икътисади үсешенә зур этәргеч бирә һәм Россиянең мәнфәгатьләрен саклап калуда мөһим роль уйный. 1859 елның 31 майында Лондонда танылган Биг Бен сәгате эшләп китә. Вестмин сарайында урнашкан әлеге сәгать архитекторлар фикеренчә дөньяда иң зур һәм иң төгәл булырга тиеш була. 96 метрлы каланча эчендә 13 тонналык чан урнаштырылган. Аның биеклеге 2, киңлеге 3 метр тәшкил итә. Сәгатьнең дөрестлеген 2 көн сайын тикшереп торалар. Бөек Британияның Биг Бен сәгате иң танылган дөнья символларының берсе булып тора. Бүген велосипед спортының туган көне. 1868 елның 31 майында Парижда 2 километр озынлыкка беренче тапкыр вело ярышлар уза. Узышларда хәтта 2 хатын-кыз да катнаша. 1875 елда велоспорт буенча беренче дөнья рекорды куела. Ул сәгатенә 34 километр тизлекне тәшкил итә. Бүгенге көндә велоспорт ярышларының иң абруйлысы булып 1903 елдан бирле уздырылучы Тур де Франс ярышлары санала. Тапшырубызны халык язучысы Рабит Батулла дәвам итә. Яткарханәсендә сакланган борынгы тастымал сөлгеләр турында сөйләр. Тарихка күз салып, алар турында кызыклы мәгълүматлар җиткерер. Assalamu alaikum, isen sağlarmısınız, hürmetli tuğanlar. Bu kızıl başlı sülgüler turundağı mevzuk. Yani kızıl başlı tastımallar. Nişik soğulgan, kaçan soğulgan degen şekilde mine alarının örnekleri mine mında. Bu birinci tastımal. Mine kızıl başlı tastımal. Bu 1910 yılını soğulgan. 1910 yılını soğulgan. Hem onun buyağı bir-birsine köşmegen, yani diffuzirovat etmegen, uğmagan degen söz. Ağı appak kindir, kızılı kıpkızıl kindir, bizekleri de şul keliş kalgan. Bu tastımalını mena Bereznek oğlu batırı Ferhattin oğlu Albert Minhajittinov bülek etken idi. Şuşu sülgü bilen küreş ettirgan bulalar. Sülgünü urap, üzülmeyik. Jeni bilen kötergen vakitte da mine bu sülgü jırtılmaydı, üzülmeydi. Şuna göre sülgü bilen küreşkenler. Tüp vazifası onun. Aşsı vakitinde tir sırtı, munşadan çıkkaş tir sırtı kibik ime şu gigiyene kagideleri ne doğru kelgen indim. Mene mında tağım bir sülgü bizim pişmakta mene mansı şey tastımalı. Kazan artı mündüş kilini fayaza bile gitken. 1920 yılında soğulgan sülgü, yani
Казанда, Яңавистәдә кәләпүшче Заһирә суккан менә моны. Кәләпүшче Заһирә. Менә бу инде бөтенләй тузган, күрәсезме? Ул бик бурынгы. Инде сөртә-сөртә урталыкларны туздырып бетергәннәр, ләкин бер кашан да уңмаган кызыл төс, ак төсне кертмәгән. Һәм башкалар. Буларның һәрберсенең паспорты бар. Һәрберенең паспорты бар. 1917 елны сугылган. Менә инде ул тишкәләнеп беткән, җыртылып беткән. Миңа кадерле ул барыбер җыртык булса да. Менә тегенең ише бизәксез, ләкин алар икесе бер кеше суккан. Бу инде тастымал түгел, бу салфетка, ягъни кул тастымалы. Менә Урал тауларын күрәсезме? Айрым Урал тауыннан, Урал татар авылларынан алып кайттым инде мин алар. Минем сөлге җыя торганны белгәч, алар үзләре китерәләр иде. Менә клуб җанына җыелалар иде, менә бездә дә бер сөлге бар иде. Зинһар алып китегез әле дип бар. Яки шүпкә чыгарып ташлыйлар, яки име кадере булмый инде искә иберне. Ләкин алар менә анда яткархана. Тагын бер тастымал, ул шадра тастымал дип атала. Менә Совет вакытында менә шундый шадра материаллар сатыладыр. Менә шушы сатып алалар да үзләренчә сигәләр. Менә аның ниләре бар, шелтәрләре дә бар. Гади генә бу. Бик зур иҗат эше дә түгел, ләкин бит аның менә үзенең ни бар. Бу крәшен. Бу бистәр дип атала крәшеннәрдә. Тастымал дип түгел, бистәр. Биштәр түгел, биштәр аркага сатырган әйбер. Зәйдә Сарсаз Багражда 50нче елны чигелгән. Менә бу да нәкъ шадра тастымал, ләкин аның паспортына язылган. 31нче елда сугылган 1914. Шадра тастымал барда Рәшид Җафаров галим, шагыйрь бүләк иткән иде миңа. Бусы Чувашстанда сугылган, бик күптән түгел генә сугылган. Традициялар онытыла бара инде, ләкин менә традиция буларак, ләкин бу менә аерма карагыз әле, бу аппак, бу кып-кызыл. Менә монда аппак түгел, чөнки кызыл сиңгән бераз. Менә уңган дигән сүз. Менә Сөембикә манарасы сурәте төшерелгән, ул име менә, күрәсез, Сөембикә манарасын күчергәннәр инде. Шулай итеп без име тастымаллар белән саулашабыз. Барсында сөйләп бетереп булмый, алар байтак. Инде киләсе дәрескә хәтле сау булыгыз, хушча калыгыз. Без туры эфирдә эшлибез, барыгызга да хәерле, матур көн теләп тапшырубызны дәвам итәбез. Халкыбызның иң яраткан, иң көтеп алган бәйрәме Сабан туйлар җитә. Тарихчы Ибн Фадлан язып калдырганча, безнең ата-бабаларыбыз Сабан туйларны 921 елда ук бәйрәм иткәннәр. Тора-бара бәйрәм халыкара бәйрәмгә әверелә. Бүген Сабан туйларны чыннан да дөнья буйлап гөрләтәләр. Җир шарының кайсы гына почмагында узуга карамастан, бәйрәмгә кагылышлы традицияләрне саклап калырга тырышалар. Быел узучы Сабан туйлар турында без студиябызның кунагы, Бөтендөнья татар конгрессының матбугат хезмәте һәм масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләүче идарәсе җитәкчесе Гөлназ Шәйхи белән сөйләшербез. Хәерле көн исәмез, Гөлназ ханым. Хәерле көн, хәерле көн. Менә татарлар яшәгән төрле төбәкләрдә элек Сабан туйны төрлечә үткәрә торган булганнар. Һәм инде менә 20нче гасыр башында ул бердәм шундый милли татар халкының бәйрәменә әверелә. Бүгенге көндә инде әйтеп киткәнемчә, чыннан да сибелеп яшәгән татарлар яшәгән төрле төбәкләрдә, бөтен төбәкләрдә диярлек Сабан туйларны чыннан да гөрләтәләр. Ә сез менә төгәл санын беләсез микән? Ничә төбәктә, ничә илдә уза бүгенге көндә Сабан туйларыбыз? Сабан туйның төгәл санын белеп бетереп була торган түгел бит, аның кичкенә генә татар авылда уздыра Сабан туйны, зур шәһәрләрдә уздыра. Ләкин без җыйган мәгълүматлар буенча, без катнашкан, Татарстан катнашкан Сабан туйлар буенча, безнең 300дән артык төбәктә Сабан туйлары узачак. Монда инде Россия төбәкләре дә керә һәм чит илләрдә. Аллага шөкер, Сабан туйның саны елдан-ел арта. Менә берсендә күреп кайталар да, икенчесендә оештыралар һәм Сабан туйны шундый матур итеп, милли рухта, милли төсмерләр белән уздырырга тырышалар. Ә инде безнең төп Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан ныклап әзерләнә торган һәм без ныклап катнаша торган берничә Сабан туйыбыз бар. Ул инде мәгълүм Сабан туйлар, мәсәлән, ул федераль Сабан туй. Быел ул, Алла бирсә, Ульян каласында узачак. Ул 17-18 июнь көннәрендә менә бөтен Россиядән безнең милләттәшләребез җыелып Ульяновскага киләчәкләр. Анда 2 көн дәвамында булачак ул. Беренчесе көннән ат чабышлары, анда сәнгать осталары концерты, икенчесе инде Сабан туй. Менә
шулай әлбәттә менә иң күркәм гадәт безнең әйбит. Шу Сабантуйны зурлап, хөрмәтләп Татарстан президенты килә. Бу инде анда җыелган татарлар өчен дә, кунакка килгән татарлар өчен дә зур мәртәбә һәм җитәкчелек алдында, теге өлкә җитәкчелек алдында да менә безнең милли бәйрәмебезнең хөрмәте шунда чагылада инде. Ул яктында өлкә җитәкчелеге килә, безнең республиканың президенты да катнаша. Бу зур горурлык. Аннан соң безнең Сабантуйыбыз узачак 1-2 июль көннәрендә. Монсы инде бөтен Россия татар авыллары Сабантуе ансы Мордовияда, Әксүн авылында узачак, анда әзерләнәләр. Беләсезме, менә бу анда оештыру комитетлары уза һәм һәр оештыру комитетында Татарстан ягыннан җитәкчелек катнаша. Безнең җитәкчебез Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе һәр оештыру комитетында үзе катнаша. Һәм аның белән бергә барыбыз да менә кайсы тармак, журналистлар белән шидырган тармакмы ул, артистлар белән шидырган бүлекме ул, көрәшчеләр белән шидырган бүлекме ул, менә һәрбер тармактан, һәрбер бүлектән безнең анда һәрберебез катнашып, үзебезгә кирәкле мәгълүматны алып, без ничек итеп ярдәм итә алабыз, без ничек булыша алабыз, менә ансы да уртага салып сөйләнә. Менә аннан соң безнең узачак Алла бирсә 26 июнь көнне Новокузнецк шәһәрендә халыкара шахтерлар Сабантуе. Монсы икенче тапкыр гына уздырыла, узган ел уздырдык беренчесен, ансы Кимерово каласында узган иде. Безнең бит шахтерларыбыз бик күп, кайчандыр бәхет эзләп шахтага киткән һәм анда кайта алмыйча төпләнеп калган кешеләребез бик күп. Без аны халыкара шахтерлар Сабантуе дип атадык, чөнки Донбасс безнең шахтерлар төбәге бит инде. Андагы безнең татарларыбыз да менә бу Казакстанда бар безнең шахтерларыбыз. Менә алар да шу Сабантуенда катнашачаклар Алла бирсә. Менә шундый гөрләп тора торган шырга җиттек. Тагын сүзен син сорау биргәнчә тагын әйтеп китим әле. Менә Сабантуйлар безнең Ботна Сабантуйлар башланып китә инде. Мәсәлән, 4 июнь көнне була Ульяновск өлкәсенең Димитровград каласында, Самарада булачак, Тольяттида булачак, Ботнада Сабантуйлар, Екатеринбург өлкәсенең күп кенә шәһәр авылларында Сабантуйлар гөрләячәк Ботнада. Димәк, менә көн җылынып китте, Сабантуйларга старт бирелде. Тагын Эльза бүләм инде. Бер Сабантуйны без уздырдык инде менә бу ел Бурятиядә, Усть-Кяхта авылында. Сабантуй узды, анда безнең җитәкчебез Васил Гаязов Шәйхназиев та катнашты. Ул нәрсәсе белән тарихка кирип кала торган Сабантуй булачак, чөнки анда Алмагачлар дигән мәдәният үзәге һәм анда татар йорты ачылды. Әлбәттә, Алмагачлар утыртылды. Бу инде Татарстан белән Бурятиядә яшәүче татарларыбызны тагын бер бәйләп тора торган яңадан бер ныклы күпер барлыкка килде дип әйтәсем килә. Гөлназ ханым, аннары самондай фикердә йөри. Сабантуйга шул хәтлек күп акча сарыф иткәнче, бәлки аны башка якка юнәлдерергә кирәк. Менә сезнең фикерегез ничек? Мин алай дип әйтмәс идем. Беләсезме, Сабантуй ул менә кемдер әйтә, аны җырлап биюгә генә әйләндереп калдыра. Мин алай дип әйтмәс идем. Сабантуй ул халкыбызның берләшә, очраша, аралаша торган урыны. Анда татар җыры яңгырый, анда татар теле яңгырый, анда татарның гореф-гадәтләре яңартыла, анда татарның көрәше көч сынаша бит. Анда гомумән милли бизәкләребез Сабантуй менә халкыбызны яңадан уятып, 1 елдан соң, 2нче елга 1 ел буе эшләргә старт бирә торган, теге илһам бирә торган бер безнең күркәм бәйрәмебез дип әйтер идем мин. Менә бу йолалар, традицияләрдә саклап калу һәм дәвам итү миңа калса матур күренеш. Кайсы төбәктә генә уса да чыннан да традицияләрне саклап калырга тырышалар. Шушы безнең матур йолаларны, матур уеннарыбызны кертергә тырышалар. Әлбәттә, беләсезме, менә тагын бер матур гадәт бар бездә. Бөтен дөнья татар конгрессы Татарстан Республикасының мәдәният министрлыгы белән берлектә уздыра Сабантуй оештыручылар, режиссерлар өчен курслар. Алар Казанга килеп, менә кайсы төбәктә нинди уен булмаган мәсәлән, кайсын кертеп җибәрергә кирәк үзләренең Сабантуйларында, үзләрендә нинди үзенчәлек бар, алар менә шушындый курслар узалар. Һәм инде моннан алып кайткан белемнәрне үзләренең төбәкләрендә дә кулланалар. Һәм һәрбер төбәктә анда яшәгән халкыбызның үзенчәлеге дә бардыр, ләкин ул менә гомум татар халкының милли традицияларын югалтмый шуны дәвам итә. Менә күңелегезгә кирип калган иң матур Сабантуй хатирәләре, балачак хатирәләрдер бәлки алар. Эльза, беләсеңме, менә ул Сабантуй, балачак Сабантуй ул беркайчан да булмаячак бит инде. Без үзебез андый булмаячакбыз бит. Мин хәтерлим әле авыл буйлап кайчан бирнә җыялар, әби, кайсы көнне җыялар әле бирнәне дип иртәгә Сабантуй дигән көнне авылдан кылгалар тотып бүләк җыган вакытны хәтерлим. Менә әлдә җыялар аны, ләкин ул мин теләгәнчә түгел, чөнки мин алар теләгәнчә түгел, уже мин зур кеше, бәләкәй бала түгел. Менә шул балачак Сабантуйларын сагынам. Аннан соң минем күңелгә нык кирип калган Сабантуй
Biz Samar өлкәсенең Гали авылында беренче тапкыр бөтен Россия татарлары сабан туен оештырдык. Менә шундый зур сабан туй булды ул. Һәм анда иң беренче тапкыр менә татар шул сабан туйга регионнарда узатырган сабан туйга Татарстан президенты килде. Менә шундый рәхәт сабан туй булып, шундый дәрәҗәле сабан туй булып искә кереп калган. Менә шул сабан туй минем күңелдә мөгаен онытылмастыр инде. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Сабан туйлар гөрләсен, дөнья буйлап, милләтебезне шулай берләштерсен иде. Амин. Туктамасын иде бер кайчанда. Амин. Шулай булсын, бергәләп сабан туйларда катнашырга язсын. Федераль сабан туйларга һәм инде бөтен Россия татар авыллары сабан туенда барыбыз бергә бер мәйданда җыйналыйк. Бик зур рәхмәт сезгә. Исән сау булыйк. Тапшырыбыз ахырына якынлашып килде. Алда әле сезне матур бер җир көтә. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Не сломает ветер лебединых крыльев на пути к родному краю. Вновь под небо страны родимой в отчий дом с чужбины возвращаюсь. Da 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 da